Исәнмесез, мөхтәрәм кунаклар, хөрмәтле телевизор караучылар. Чит төбәктә яшәүче милләттәшләребез ничегрәк яши? Гырыф-гадәтләребез, йолаларыбыз сакланамы? Бу турыда без кунакларның үзләреннән сорарбыз. Бүген башваткыч тапшыруында кунакта Мари Республикасының Республика татар мәдәнияте үзәге хезмәткәрләре. Ә без аларның үзләре белән якыннан танышабыз. Birinci oyunçumuz Республика татар мәдәнияте үзәгенең директор урынбасары Рауя Мусина. İkinci катнашучыбыз Республика татар мәдәният үзәгенең сәнгать җитәкчесе Мария Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Гәрәй Мәхсүмҗанов. Üçüncü oyunçumuz Республика татар мәдәнияте үзәге методисты Рәмзия Аухадуллина. Менә шушы экраннарга безнең шакмаклар килеп чыгачак. Бу шакмакларга 21 сорауның җавабы яшерелгән. Дөрес җавап яңгырый икән, мин сезгә 1 балл тапшырачакмын. Шунысын әйтеп китәргә кирәк, башваткыч тапшыру безнең шул ягы белән үзенчәлекле. Бүген тапшыруда катнашкан һәрбер уенчы бүләк белән кайтып китә дигән сүз. Ә инде шушы уенда иң күп балл җыйган уенчыбыз уенның җиңүчесе булып таныла. Уенның җиңүчесенә без инде әлбәттә супер уен тәкъдим итәрбез. Супер уенда катнашып, мәкалне, татар халык мәкален дөрес итеп яңгыратып бирәсез икән, супер уенның бүләге автомобильдә сезнеке булачак. Уеныбызны башлап җибәрәбез. Сулдан уңга икенче сан 5 хәрефтән торган сүз булыр. Зур өй яки Булат. Иң беренчене безнең төймәгә басты Рауя ханым. Сарай. Сарай. Җавабыгыз дөрес. 1 балл сезнеке. Сезнең аерым бер бинагыз да бар бит инде. Шушы бинада ниләр белән шөгыльләнәсез сез? Гомумән нинди эшчәнлек алып барасыз Мари Республикасында? Безнең татар мәдәнияте үзәге белән бик горурланабыз, чөнки ул иң беренче Россия күләмендә төзелгән татар үзәкләренең берсе. Төп максатыбыз татар халкының телен, горыф-гадәтләрен, мәдәниятен саклап калу, аны өйрәнү, аны үстерү. Без монда беренче ачылган көннән бирле татар теле өйрәтәбез. Татар теле дәресләренә безнең татарлар, руслар, марлар, төрле милләт кешеләре йөри, чөнки күбесе безнең аның монда укырга килә. Безнең атаклы Сандугач вокал студиябыз бар. Бар безнең татар бию ансамбле Болгар. Бар безнең фольклор ансамбле Рәйхан, шулай ук гөсләшүләр ансамбле Хәзинә бар. Улы яшьтәге җырлаучылар өчен безнең яшьлек һәм хатирәсе вокал ансамбле бар. Шулай ук татар көрәше беренче көннән бирле бездә эшләп килә. Безнең бөтен түгәрәкләребезгә, бөтен ансамбльләребезгә төрле милләт кешесе йөри. Татар мәдәният үзәгендә эшләүче түгәрәкләрдә күбрәк безнең балалар, яшьләр, студентлар. Алардагында түгел, ул яшьтәге абыйлар, апайлар өчендәген бар. Менә бер кичкенә безнең ансамбль турында, яшьлегем хатирәсе дигән ансамбль турысында әйтеп китәсем килә. Без бу ансамбльдә элекеге татар халык җырларын җырлыйбыз. Ретро җырларны. Борынгы җырларны. Борынгы җырларны җырлап, шушы өйрәтеп, концертларда чыгыш ясап, безнең яшь буыннарга җиткерергә тырышабыз. Менә мин 12нче елда эшкә кердем. Республиканың татар мәдәният үзәгенә инде методист булып, мин күбесенчә мәктәпләр белән эшлим инде. Үзем менә сентябрь 1 сентябрьннән инде 2012 елның Яшкаралар шәһәренең 14нче гимназиясендә балалар татар фольклор коллективы булдырдык инде. Шуның җитәкчесе дә булып эшлим инде. Анда инде бер татар балалары гына түгел, рус балалары да бар, катнаш гаиләләр дә бар. Мари семьясында туган, гаиләсендә туган балалар да инде. Алар бик теләп, бик рәхәтләнеп шул коллективка йөриләр инде. 23 ел эшлибез. Алла бирсә безнең менә озакламый юбилеебыз була. Без сезне көтеп калабыз. Шакырсагыз без киләбез инде. Килегез кил, безнең уңган кызларыбызны, җырчыларыбызны, биючеләребезне, көрәшчеләребезне, сез аларны бик әйбәт беләсез. Ул абыйлы энеле Муса Галямов һәм Мөнир Галямовлар. Бөтенесен күреп, бөтенесе белән танышып, Яшкараларның матур җирләрен карап, китерсез, без сезне көтеп калабыз.
Яхшы, уеныбызны алга таба дәвам итәрбез. Чираттагы сорау өстән аска, беренче сан 4 хәреф. Бинадан тыштагы урын ачык һава, тагын башка төрле ничек аталган мөмкин Әмзия ханым? Урам. Урам, дөрес, 1 балл сезнеке. Татар халкы бит инде ул гомергә уңган, ул инде тырыш урамнарны гел чиста тота, йорт Кураны һәр вакыт карап барлап тора. Менә татарлар Мари илендә гомумән күпме күләмдә? Алар күпләп яшиме сезнең төбәктә? Күбесенчә татарлар яши инде Бәрәңге районында. Бәрәңге районыннан чыгышым шуңа да беләм инде. Марки районында, Мари Төрәк районында, аннан Волжский районында. Шәһәрендә. Шәһәрендә республиканың татар мәдәният үзәге республиканы кабылгач, без барысы белән дә, мәктәпләре белән дә, клублар белән дә бергә бик зур элемтәдә бик булышып яшибез бер-беребезгә инде. Милли мәдәни үзәктә эшләп килерлек булгач, димәк татарлар үзләрен горур хис итеп яшиләр Мари төбәгендә дә. Шуңа күрә әле мин шуңда әйтәс килә, жан исәп алганда да безнең Мари төбәгендә яшәүче татарларыбыз без татар дип язылырлар, Алла бирсә. Татар халкы элегелектән бер-берсенә күчтәнәш белән йөргән. Кунакка. Нинди йомыш белән булса да, татар күчтәнәшсез бер каяда бармый. Шуңа күрә без сезгә бик матур итеп үзебезнең күчтәнәшләребезне алып килдек. Бу күчтәнәшләрне якынрак килеп карамасам? Карагыз, бу күчтәнәшләрне безгә Рауя ханымның кафесы бар, хәләл ризык кафесы. Менә сезгә шушы бүләкләрне пешереп бирде, бәлешләрне бу инде безнең каймак бәлеше. Анда безнең гибәдия. Әле моның монсына баш аткыч дип язылган. Һәм инде безнең күрәгә кара җимеш һәм лимон салып пешерелгән 3 катлы чәй эчә торган пироглар. Моның бит инде балын бер генә кешегә биреп булмый. Шуңа күрә һәммәгезгә дә бүлеп сезгә 1 балл, сезгә 1 балл һәм шушы күчтәнәшләр өчен сезгә дә 1 баллны тапшырып үтәбез. Менә шул исәптән инде үземнең дустым, менә шушы кафаның җитәкчесе Гайсина Рауя Мәхмүд кызына бик күп иттереп, аңа гына түгел, үземнең туганнарыма, мине белгән дусларыма, Татарстанда һәм аның читендә яшәгән бик күп бергә укыган курсташларыма, классташларыма, бөтенесенә дә авылдашларыма сәламнәремне җиткерәсем килә. Һәм рәхмәт әйтеп бер алкышлап та куйыйк әле. Уеныбыз алга таба дәвам итәр. Өстән аска 3нче сан 5 хәрефтән торган сүзебез. Кыллы музыка уен коралы. Әмзия ханым? Гөслә. Гөслә, бу җавабыгыз дөрес һәм бу җавап сезгә 1 балл алып килә. Мин бу сорауга җавапны Гәрәй әфәндедән көткән идем. Гөслә, сезнең төбәкнең инде ул бер бизәге булган милли уен коралы. Гөслә турында күбрәк беләсе килә. Гөслә турысында әйткәндә, ул 20нче гасырның ортасында бик киң таралышлы булган уен коралы. Менә безнең минем туган ягымнан ерак түгел, Сардабашалы, Арча районы. Шулаймыни? Шунда ул вакытта 40 гөсләче булган. Ансамбль булган шул авылда, бер авылда. Бу вакытлар узып, безнең бу гөсләләр онытылып, аларга гитаралар, магнитофоннар килеп, гөслә уен коралы безнең артак читкәрәк китеп, соңыннан бүгенге көннәргә кадәр югалып, онытылып килә башлады. Менә бүгенге көндә без шул инструмент, бу гөслә безнең югалмасын дип зур эшләр алып барабыз. Безнең татар мәдәният үзәгендә Хазинә гөсләчеләр ансамбле эшләп бара. Бүгенге көндә инде без бик күп төбәкләрдә чыгыш ясадык. Шушы уен коралы белән таныштырып, уйнап күрсәтеп, күп кенә конкурсларда катнашып, татар конкурсларында түгел, рус, Мари конкурсларында үзебезнең гөсләне, татар гөсләсен күрсәтеп, горурланып күрсәтеп чыгышлар ясадык. Инде бу күрше тирәк регионнарда, төбәкләрдә без чыгыш ясап, конкурсларда булдык. Хәтта 2 тапкыр Крымга да бардык без шушы ансамбль белән. Бу инструментлар каян алына?
Һәм ансамбльгә каян шул чаклы гүслә җиткерергә мөмкин? Сез моны үзегез ясыйсызмы? Берәр каян сатып аласызмы? Айрым мастерлар, ясаучылары бармы? Шушы форсаттан файдаланып, Геннадий Михайлович Макаровка рәхмәтемне җиткерәсем килә. Ул ясап биргән гүсләдә үзем өйрәнеп, аннан соң бүтән балаларны өйрәтеп, укучы студентларны өйрәтеп, ансамбль үсә башлады. Вакыт узгач, уен кораллары җитми, сатып алырга юк. Инде ясаучылар юк. Аннан соң ничек экспедицияларга, авылларга йөреп, минем күрше авылда, туган якта Дуслы авылы, Крәшеннәр авылы, анда бик күп иде мин кичкенә вакытта гүсләдә уйнаучылар. Мин кичкенә вакытта шунда барып, сәгатьләр буе тыңлап утыра дирем шул гүсләдә уйнаучыларны. Менә бүгенге көндә инде әкренләп күтәрәбез инструментларны. Сез аңламча үзегез ясый башладыгыз. Үзем ясый башладым, инструментлар гүсләләр җитмәгәч, үзем ясап, үземнең дизайн буенча күп кенә экспериментлар ясап, безнең бит гүслә 12 кыллы. Инде яхшырак тавышы чыксын, яхшырак көйләр уйнарга булсын күбрәк дип, менә 17 кыллы гүслә ясадым. Иң күбе ничә кыллы мөмкин? Булырга мөмкин бу. Менә булар безнең диатонический стройда эшләнгән. Анда пентатоника стройда. Пентатоникада. Да. Анда бик бүтән көйне уйнарга мөмкин түгел. Мөмкин түгел. Шитен. Шуның өчен дә диатонический строй белән мин тагын ясадым. Татар дәүләт Казанның җыр бию һәм ансамбльна ясап бирдем. Монда уже 33 кыл белән. 33 кыллы. Бу иң күп санлы кыллы музыка уен коралы булып чыкты сез ясаганнар арасыннан. Менә шушы гүсләләр турысында әйткәндә, тагын бер экспедициядә йөргәндә, шул Дуслы авылында 2 яклы гүслә табылды, таптым мин. 2 ягында да уйнап була дигән сүз. Бер генә якта түгел инде, әйме? Бер юлы 2 кеше 2 якка утырып, 4 куллап уйный торган. Тагын ансы гына түгел, аның ичендә чүкеш дип әйтәбез. Шул ритм алып сугып тора торган, сразу бер 3 кеше уйнарга була бу. Үзе бер оркестр килеп чыга инде. Да, менә ул бу мондай уен коралы табылу безнең музыка белгечләренә Мария Илдагы, Татарстандагы, хәтта Мәскәүдә күп очрашырга туры килде, белгечләр белән әле андый уен коралы күргән юк иде дип әйтәләр. Ана шуңа карап, уникаль шундый уен коралы, шуңа карап, аны алып кайтып, реставрация ясап, кыллар таттырып, 2 ел без шуның белән күп кенә концертларда чыгышлар ясадык. Инде шуңнан карап, аннан соң мин үзем ясадым тагын 2 яклы. Тамашачылар да көтеп утыра торганнардыр. Әйдәгез әле, Гәрәй абыйны мәйдан чыгыбызга чакырыйк. Muhterem televizyon kardeşler, siz elegine Gərəy abının üst kolları belirlen yasagan, güçlesi bilen oynagan Tatar halk kilerine
Попури ишеттегез. Бір балны сезгә һичшиксез тапшырабыз. Рахмат. Шушы Гөсләне өйрәнә башлаганга 21 елда безнең күп тә түгел, әз дә түгел 10 ел вакыт уза икән. Март айында без Гөслә татар Гөсләсенең беренче тапкыр сәхнәдә уйнаганына, Гәрәй Габдрахманович үзе уйнаганы 10 ел тула. Менә бит. Уйнабызны алга таба дәвам итәбез, мөхтәрәм уенчыларыбыз. Сулдан оңга 5-нче сан, 5 хәрефтән торган сүз булыр. Шәһәрнең аерымрак өлеше, районы яки Рауя ханым? Бистә. Бистә, дөрес, бал сезнеке. Бистә дигәннән сез бит инде үзегезнең төбәктә, үзегезнең бистәгездә генә бикләнеп ятмый торгансыздыр, чит төбәкләргә дә чыга торгансыздыр. Гәрәй Габдрахманович әйтмешли, инде иң ахырга барганыбыз Кырым булгандыр бик еракыл. Түбән, Пермь, Екатеринбург, алар берсесе дә калмады. Коллективлар белән без һаман чыгышта йөрип торабыз. Безнең инде шулай читкә йөргәннәребезне белгәч, безнең менә үзем мин Рәйхан фольклор коллективын җитәклим. Иң кызыгы шунда, безгә башка милләт кешеләре килеп, татарча сөйләргә, татарча җырларга, татарча биергә өйрәнеп, безнең белән читкә чыгалар. Һәм үзебездә төбәкара фестивальләр бик күп уздырабыз, безгә дә бик күп киләләр. Ахырга менә безнең шушы татар фольклорына бик нигезләнгән халкым мирасы дип аталган фестиваль конкурсыбызда безнең Курган, Пермь крае, Чувашия, Киров өлкәсе, Удмуртия, Мордовия, алар бөтенесе Татарстан, үзебезнең Марий Республикасы, Ульяновск өлкәсе, алар бөтенесе дә бездә катнаштылар. Без Аллага шөкер, анышы чараларны үткәрергә тырышабыз. Һәм безнең монда ул тагын нәрсәсе белән аерылып тора, чөнки андый чара узганда шәһәрнең бөтен татарлары безгә җыелып киләләр. Татар халкы Яшкаралада үзен бик горур һәм бик шул якның кешеләре дип атый. Чөнки менә аның тарихына кереп китсәк тә, Марий Республикасында бик ватан сугышы вакытында беренче герой исеме, Советлар Союзы герое исем алган кеше безнең Хасанов Хаким. Үзе әйтеп тора. Татар. 1949 елда беренче социалистик хезмәт герое алган абыебыз. Ул безнең Муртазин Исхак. Шулай ук Бәрәңге районыннан безнең инде герой россиянцы, Россия героенда беләсездер. Бариев Радик Абрар улын. Әле менә күптән түгел кызганыч сүзләребезне кабулып барсын, безнең Ахметьянов Булат Сириядә халак булган малаебыз. Ул үзенең нәсел җипләре белән шул Хасанов Хакимгә барып тоташа. Менә бер уйлап карасагыз, бер нәселдә ике герой. Татар һәр вакыт үз артыннан ияртә белде. Татарлар гел берләшеп яшәде. Чираттагы соравыбыз өстән аска. 4-нче сан 5 хәреф. Яшкарала нинди шәһәр дигәнне аңлата. Шул турыда әйтеп бирегез әле Рәмзия ханым. Кызыл. Кызыл дигәнне аңлата. Җавабы дөрес, балы да сезнеке. Ола шәһәр, Яшкар, кызыл дигәнне аңлата. Кызыл шәһәр, Яшкарала. Дөрес. Әйе, уеныбыз алга таба дәвам итәр. Сулдан оңга 6-нчы сан 5 хәрефтән торган сүзгә тукталырбыз. Бер табышмак әйтәм. Кичкенә генә микитә бер кешене 2 итә ди. Нәрсә булырга мөмкин бу? Рауя ханым. Көзгә. Көзгә дип уйлыйсыз, һәм сез бик дөрес уйлыйсыз. Бу җавап сезгә чираттагы балны алып килә. Махсус бинагыз бар дип сөйләштек тапшыруның башында. Әйтегез әле, нинди шартлар тудырылган? Сәнгать бүлмәләре бар, бию бүлмәсе бар. Шулай ук махсус җайланмалар белән. Махсус эшләнгән, көзгеләр белән куелган. Бездә зур тамаша залы. Тамаша залы. 300 урынлык актык эшләнгән технология белән эшләнгән аппаратуралар, утлар белән эшләнгән бик матур залыбыз бар. И тагын безнең зур спорт залыбыз бар.
Шунда безнең балалар спорт белән шөгыльләнәләр. Көрәш белән, татар көрәше. Әле менә үзебезгә карап торам да, шундый матур киемнәр белән бүген килгәнсез бит. Бу киемнәр кайдан килә сезгә? Республиканың милли мәдәни автономиясе эшләп килә. Һәм менә бу автономия белән берлектә без бик күп грантларга язабыз. Без Мари Республикасында узган грантларда бөтен мәдәният министрлыгында, социаль имәният министрлыкларында булган конкурсларда катнашып грантлар оттык. Шулай ук менә Татарстан мәдәният министрлыгының грантларына катнашабыз һәм Аллага шөкер ел сайын җиңеп киләбез. Шулай итеп без грантлар ярдәмендә үзебезгә менә коллективларга бик күп костюмнар тиктер алдык. Аллага шөкер дип әйтәсем килә, аяк киемнәр алдык. Һәм инде менә уен коралларын Гәрәй Габдрахманович үзе ясый. Алдагы хыялларыбыз барып чыга торган булса, аны әйтергә ярамыйдылар. Инде бик әйбәт уен кораллары алсак. Чөнки тагын бер әйтәсем килә. Татар булып кала. Кечкенә балалар Гәрәй Габдрахманович безнең Талиянда уйный башлагач, әти-әниләр балаларны Талиянга уйнарга алып килә башладылар. Ул балаларны өйрәтергә Талияннар кирәк. Шулай. Менә шуларга бик кызыгабыз. Безнең бит бүгенге көндә менә Гәрәй Габдрахманович әйтте, менә бу атаклы коллективларга урыннар бар безнең, исем алган. Бүгенге көндә 25 коллектив эшли, 25 түгәрәк эшләп килә. Дөресен генә әйткәндә, Мари үзәгенең бинасы юк. Безнең бер татар үзәгенең генә бинасы бар. Ул инде татарга булган хөрмәтен дә күрсәтеп тора ич. Мари Республикасы татарлары элек-электән кичке уен бик уздырганнар. Менә шул Сабантуй көнне бөтен шәһәр татарча кичке уен ясый. Татары, Мария, урысы бөтенебез рәхәтләндереп, татарча бийбез, татар уеннарында катнашабыз, татарча җырлыйбыз. Сабантуй бер көнне үтә торган, Мариларның Пеледеш бәйрәме белән, русларның Русская Береза бәйрәме белән безнең Сабантуй. Күбрәк бөтен халык безнең Сабантуйга килә торган. Татарларның бәйрәме әйбәтрәк, күңеллерәк дип. Күп кеше безнең бәйрәмдә була торган. Шуның нәтиҗәсе Сабантуйны республикада иң ахыргы милли бәйрәм булып, бөтен шәһәр халкын җыеп, Сабантуй аерым көндә уза. Сабантуйда гына булмый, безнең менә Тере тавыш концерты инде. Кичке уенда да Тере тавыш була. Безнең Тере тавыш белән җырлый бит инде, безнең җырчыларыбыз җырлый. Тере тавыш кичке уенда да җырлыйлар. Кара катыш була инде менә. Менә Тере тавышка бүген берәрне җырлап китсәгез, тамашачылар да бик шат булыр иде. Менә минем җитәкчем баянда уйный икән, мин рәхәтләнеп җырлыймын. Сез җырлыйм дигәндә Гәрәй абый уйнамыйм димме соң инде? Уйнамыйча. Рәхим итегез әйдә. Кулларыңда Талиян гармон әйдәле бер тартәле. Кулларыңда Талиян гармон әйдәле бер тартәле. Җырлап киткән көйләрне сайраттале. Уйнап үскән җырлап киткән көйләрне сайраттале. Шигер арчаларны уйна шахтаны сарманнарны. Шигер арчаларны уйна шахтаны сарманнарны. Уйна бискә кайталмый калганнарына. Уйна бискә алый гилгә кайталмый калганнарына. Урама киләре хәзердә кылык ташыңлап тора. Урама киләре хәзердә кылык ташыңлап тора. Туган якларга кайтабыз гармоннары тыңлап кына. Туган якларга кайтабыз гармоннары тыңлап кына. Афарин! Гармонга, туган ягына, туган төбәгенә булган мәхәббәтен үзенең матур җыраша җиткәрде Рәмзия ханым. Һәм әлбәттә без аңа бер балны тапшырып үтәрбез. Чираттагы сорау сулдан уңга 10-нчы сан 5 хәрефтән торган сүз Музалар сарае. Рәмзия ханым. Музей. Музей бик шикләнеп кенә җавап бирдегез. Музей дөрес әлбәттә, бер бал сезнеке.
Нинди музейларыгыз бар? Музейлар эшләп килә. Мин алдагы әйтеп беткән идем инде, методист мәктәпләр белән эшлим инде күбрәк вакытта инде. Безнең менә Маркей районы, Күлбаш мәктәбендә бик әйбәт музей эшләп килә инде. Фәхриев Рафис әфәнде җитәкчелегендә. Аннан Куян авыл орта мәктәбендә, Гайнан Кормаш исемендәге мәктәп ул безнең Бәрәң районында, анда бар музей инде. Музейлар бар, эшләп килә. Китапханәләр бармы, татар китаплары? Һәр мәктәптә дә бар инде китапханәләр. Менә уку әсбаплары белә дә безнең үзәк аркылы без булышабыз мәктәпләргә инде. Үзәк тәэмин итеп тора. Аллага шөкер, үзәк тәэмин итеп тора. Безгә инде үзәгебезгә инде Татарстаныбыз булыша. Менә шуңа без бик шатбыз инде. Татарстан һәм Мари Республикасы гомергә тугандаш республикалар булып, бер-берсенә гелтерәк булып ярдәмләшеп яшәделәр. Һәм алга таба да шулай булыр, Алла бирсә. Амин. Дәвам итик алга таба. Сулданунга 15-нче сан 3 хәреф. Менә монда төшеп калган сүзне табырга кирәк булыр. Тән биргәндә шушы, сөт биргәндә шушы, тел биргәндә шушы, ки биргәндә шушы. Рәмзия ханым? Ана. Ана һәм ул дөрес. Бу бал сезнеке шулай ук. Шуннан да телне өйрәнү, мин инде әйтер идем, ул гаиләдән башлана. Һәм ниндирәк эшләр алып барыла бу юнәлештә? Менә татар телен безнең Рау япа-яп бара инде. Татар теле түгәрәген инде. Бу түгәрәкләрдә без иң беренче әни сүзен әйтергә өйрәнәбез. Чөнки балалар рус мөхитендә үскәнгә күрә, аларга өйдә сөйләшкәннәренә дә укырга, язырга бик читен дигәндәй, без аларны укырга өйрәтәбез. Инде бер дә белмәгәннәрен хәрфеннән, хәрфеннән башлап без бөтенесен укырга өйрәтәбез. Бүгенге көндә менә шәхсән минем үземдә олылар укыйлар, алар белән 11 кеше шөгыльләнә. Шулай ук безнең татар теле дәресләре үзәктән башка мәчетләрдә эшли. 2 мәчетебез бар. 2 мәчеттә дә татар теле дәресләрен без өйрәтәбез. Мин үзем шәхсән үзем өйрәтәм аларны. Һәм иң кызыгы шунда, татар мәдәният үзәгенә татар теле өйрәнергә безнең башта әйтеп үткәнчә башка милләтләрдә килә. Рус милләтләре килә, татарлар киләләр. Менә бүген көндә минем 2 кызым бар. Икесе тең Ирина. Алар инде татарлардан калышмый бердә. Өйрәнәләр, шунда иттереп өйрәнәләр. Исем акылым китә, күңел биреп, шуның кадәр тырышлыкларын куеп өйрәнәләр һәм сөйләшәләр дә. Татар телен яклыйк, татар телен саклыйк һәм татарча сөйләшик. Дәвам итик. Сулданунга 16-нчы сан 3 хәрефтән торган сүз шулай ук. Габдулла Тукай шигырендәге Шаян малай. 3 кенә хәреф. Рәсмә юкмы, басып Рәмзия ханым? Тас. Тас. Түгел. Шикләү каткан сыман гына һәрбер сорауга җавапны биреп барасы Рәмзия ханым. Бу җавап та дөрес һәм бу балда сезнеке. Габдулла Тукай. Мары илендә беләләрме? Бездә Габдулла Тукай урамы да бар. Әйбәт. Бар, Габдулла Тукай урамы бар. Менә татар мәдәнияте үзәге ачылганчы Яшкарылда туган тел җәмгыяте эшләп килде. Менә шул җәмгыять эшли башлаганда без Габдулла Тукай шигырь конкурсы уздыра идек. Шушы Габдулла Тукай көннәренә ул бүгенге көндә дә дәвам итә. Муса Җәлил һәм Габдулла Тукайны шәһәрдә яшәгән татарлар гына түгел, башка милләтләрдә беләләр, чөнки алар телләрен вата-вата татарча сөйлиләр бездәге шигырьләрне. Инде безнең Муса Җәлил конкурсы ул тагы да зуррак масштабта уза. Монда инде без хәзер шигырь генә сөйләттермибез, чөнки катнашучылар бик күп була. Безнең инде хәзер шартларын авырайттык. Булар сәхнәләштереп күрсәтәләр Муса Җәлил әсәрләрен. Монда иң кызыгы шул. Татарлар бит кайда эшләсә дә үзенекен дәвам итә. Без бу эшкә үзебезнең балалар бакчаларын куштык, тәрбиячеләрне. Безгә хәзер балалар бакчасыннан шул кызыл ромашканы без
узган ел 16 тапкыр карадык микән? Һәм балалар бакчасы менә шушыны куеп күрсәттеләр, матур иттереп. Алар төрлесе кызыл ромашка булсын, әмма дә ләкин төрле фантазия белән куелган. Шундый матур. Һәм бит инде монда үзегез белеп торасыз, татар балалары гына катнашмый. Бу инде кичкенәдән башка милләт балалары да татарларны белеп, алар белән горурланып, аны өйрәнәселәре килеп үсә дигәнне аңлата. Татарча уйларга, татарча аңларга һәм татарча фикерләргә өйрәтүегез дә менә монсы инде аерым бер зур шөһрәткә, зур данга ия дип әйтер идем мин. Рәхмәт сезгә. Үстән аска 8нче сан 6 хәрефтән торган сүз. Яңа гасыр, яңа заман радиосы. Нинди радио икән ул? Рауя ханым. Болгар радиосы. Җавап дөрес. Болгар радиосын нигә беләбез дип, чөнки безнең үзебезнең бию ансамблебез, татар бию ансамбле Болгар исемен йөртә. Башваткыч тапшыруның яртысы шишелеп беткән. Ә инде мин кайсы уенчының ничә балга ия булуын әйтеп үтәрмен. 2 бал иясе Гәрәй Максымҗанов. Алкышлап куйыгыз гына. 5 балга ия булып тора әлегә Рауя Мусина. Һәм инде әлегә беренчелекне үз кулыннан ышкындырмый 8 бал иясе Рәмзия Аухадуллина. Уеныбыз алга таба дәвам итәр. Өстән аска 7нче сан 6 хәрефтән торган сүз. Бу әйбер яткан җирдә кар озак ятмый, тизрәк эреп бетә дип ышанганнар. Нәрсә булырга мөмкин бу? Гәрәй абый? Хазина яткан. Хазина. Һәм ул дөрес, Гәрәй абый. Бер балны сезгә тапшырабыз. Гүсләшеләр ансамбле Хазина дип атала. Шуша ансамбльдә бүгенге көндә без 12-15 кеше йөриләр. Шунсы шатландыра күбрәк яшьләр, балалар, укучы балалар кызыксына. Бу уен коралында уйнауны. Вакыт уза, яшьләр, укучылар укып бетерәләр, мәктәпне тәмамлыйлар, укырга китәләр. Яңадан кичкенәләрне өйрәтергә кирәк монда. Санкт-Петербургка китте минем бер укучым. Моны 2 ел инде, 2нче курста Казанга укырга кирде. Рәмзиянең малае татар театральный училищесына укырга кирде. Аңа тоже бик кирәк була ул. Әлбәттә. Эше буенча. Кызыксыналар. Татар бүген күп тапкыр әйтелде, безнең татарлар гына түгел, бүтән халыклар да кызыксына, шушы безнең уен кораллары белән татар гүсләсе буенча. Ансамбльдә бар татарлар да, руслар да бар. Башка милләт вәкилләре килсә дә, шушы гүсләдә татарча уйныйлар бит. Аның иң мөһиме шул. Татарча уйныйлар, татарча җырлыйлар. Тавышы да бит бу шундый матур, тылсымлы әкияти тавышы гүсләнең. Onun için de kayda gına barsak da kayda gına çıkış yasamazsak kilip bu oyun kuralını tutup azırak oynap karışsalar ki. Tatarcha oynarga da, tatarcha jırlarga da, tatarcha süylerge de öğretesiz. Sizge eferinden başka bütün bir söz yok. Sultanonga 11. san 5 harf. Tatar halk makalinde bir söz jitmi. Bütün birden solasa buran kubar. Рәмзия ханым? Халык. Халык. Дөрес. Бал сезнеке. Әйе, мен әле халык дигәндән шуны да әйтеп китәсем килә, тиздән безнең жан исәп алу якынлаша. Бергәләп, татар булып, без татар дип язылабыз диделәр килгән кунакларыбыз. Сулданонга 18. сан 5 хәрефтән торган сүз, мәкалдәге төшеп калган сүзне табырга кирәк. Кайда бәлеш, шунда белеш, кайда коймак, шунда. Рәмзия ханым? Кунак. Дөрес! Шираттагы балда сезнеке.
Қойда бәлі шунда қонақ енді. Әйе. Менә қонақ булгач, қонаққа бит инде қонақлар татар, қонақлары җырсыз, биюсез узмай. Мен шуңа күрә матур гына бер өметле яшь җырчы кызыбызны бүләк иттереп җырын алып килдем. Кайдагыз әле? Шакырык әле үзегез. Эй, шакырык әле мәйданга. Әйдә, рәхим итегез әле. Açıp jinler şaştım kilidi iki kugerşin kilidi de iki kugerşin kilidi sizni kuresi kugerşin gürlidir balasın uyatırga elde yarı dostlarım var köngülünü yuvatırga kugerşin gürlidir balasın uyatırga elde yarı dostlarım var köngülünü yuvatırga Kalfağım var şelim yok, şel almış halim yok. Siz dostlarım karşısında jırlamış halim yok. Kugerşin gürlidir balasın uyatırga. Elde yarı dostlarım var köngülünü yuvatırga. Kugerşin gürlidir balasın uyatırga. Elde yarı dostlarım var köngülünü yuvatırga. Гарипова Ләйсәннең матур җыры Рауя ханым сезгә бер бал алып килде. Шуңа күрә бу бал сезнең хисапка язып куелды да. Без уеныбызны алга таба дәвам итик. Чираттагы сорау өстән аска 13-нче сан 4 хәрефтән торган сүз. Казан татарларының ел фасылына бәйле бәйрәме. Рауя ханым. Җыен. Җыен һәм ул дөрес. Бу балда сезнеке. Рауя ханым, җыен дигәннән кышна җыены дигәнне ишеткәнем бар. Мин сезнең якларда шундый бер бәйрәм бар бугай. Безнең Мар ягында кышна җыены гына түгел, бөтен татар авылларында да җыеннар булган. Ул 80нче елларга кадәр дәвам иткән. Әйе, кышна җыены ул сабан туйларын башында, аны әйткәннәр, бик күп иттереп монда атларга утырып Татарстаннан, Орча районыннан, Биектау районыннан, Марки районыннан менә бу кышна авылына кунаклар килә торган булганнар бу җыенга. Ул сөйләүләр буенча атна буе дәвам иткән. Моны узган ел булган экспедициядә Марки районының менә шул кышна авылындагы әбиләр сөйләделәр безгә. Һәм бик күңелле булган монда уен, гармун, җыр, токмаклар, бөтенесе дә булган. Мөхтәрәм уенчылар, гадәттә башваткычта бер авыр сорау кулланыла. Менә шушы авыр сорауга без сезнең белән килеп җиттек. Бу авыр сорауга җавапны белгән кеше 2 бал иясе булачак. Шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Авыр сорауны яңгыратам. Өстән аска 14нче сан 4 хәреф. Борынгы татар телендә көн көнеш дип аталган. Бу сүз. Татар халкының эшчәнлеге турында сөйләп китсәк, иртә таңнан торган һәм кич булгач кына ул эштән тукталган булып саналган. Рәмзия ханым? Иртә. Иртә. Туры килә әлбәттә шамаклары буенча, ләкин җавап ул түгел. Көн сүзеннән, көнәш сүзеннән, менә көнәш сүзенә шул чаклы аваздаш якын ул. Көнәш. Татар нәрсә белән йокыдан торган? Менә нәрсә белән уянган? Таң белән. Таң белән, ләкин монда бер хәреф. Кояш белән. Төймәгә басыгыз Рауя ханым, һәм җавап Кояш. Кояш һәм 2 бал сезнеке. Чираттагы сорауга күчәбез. Сулдан уңга 19нчы сан 5 хәрефтән торган сүз булыр. Баланың әнисеннән ишеткән иң беренче җыры. Гәрәй абый? Бишек җыры. Бишек җыры. Дөрес. Бу бал сезнеке, Гәрәй абый. Менә безнең татар кызы шараларында, Солукай конкурсында республикасы конкурсы. бер
условия обязательно шундый була. Бір шарты инде. Бишек җыры җырларга, әйме? Бишек җырларга. Кулында курчак тотып. Һәм аның максаты хәзерге замана җыры түгел, элеккедән, әбиләребездән калган җырларны аякка бастыру. Һәм шул тавыш белән, шул көй белән ул аларны акапелла дип әйтәбез инде, шулай итеп җырлыйлар. Музыка уен коралларына кушылмыйча гына, үз тавышы белән яңгыратырга. Кайсы аның монда бишек аса, кайсы бала күтәреп баса, ул аларның фантазиясе һәм менә бу безнең Солокай конкурсының бер шарты. Бишек җырларын башкару. Гимназиядә инде менә шулында без тоже бик кулландык инде. Чыгышларда инде бишек җырын. Алардан рәхәтләнеп җырлый. Анда катнаш гаилә. Менә алар бик теләп җырлыйлар, аларга бик кызык. Бишек җыры татарчадыр бит. Татарча. Алар аны телләрен вата-вата өйрәнәләр әле башта. Аны бит татар баласына да авыр әле. Аны бит көйләргә кирәк. Анда уен коралы белән түгел, гармон юк. Үзләре менә үз өйрәнәләр бик теләп. Менә шушы Тылсымлы балачак фольклор коллективы безнең. Балалар, алар яшь бала тугач, исем кушуны әйбәтләп сәхнәләштереп, сәхнәдә куеп, катнашып, төрле конкурсларда катнашып урыннар яулап йөриләр. Бик әйбәт. Гәрәби Бишек җырлар турысында әйткәндә, бишек җырлары дип безнең татар мәдәният үзәгендә Сандугач вокаль студиясе бар. Ул 97 елдан бирле эшләп килә. Мин үземдә шул татар мәдәният үзәге ачылгач эшли башладым. Бүгенге көнгә кадәр шунда эшлим. Җырчылар, яшьләргә тырышабыз инде өйрәтергә шушы бишек җырларын. Шушы безнең түгәрәктән студиядан бик күп танылган дип әйтик инде. Җырчылардагы чакта инде безнең Марьелда. Бүгенге көндә абыйлы сеңле Нигъматуллиннар Булат һәм Диләниләр. Әле мәктәптә укыганда без концертлар белән йөри торган идек. Ришат Фазлый Әхмәтов сезнеке шулай бит әйме? Алар бездәген теге алар белән горурланабыз. Алар безнең татарлар, безнең Марьелнән чыккан татарлар. Күзәтеп барабыз аларның чыгышларын, телевизорлардан концертларын күрәбез. Чираттагы сорау сулдануңга 17нче сан 3 хәрефтән торган сүз, мәкаль әйтемдәге төшеп калган сүзне табарга кирәк булыр. Аяк кирмәс җиргә нәрсә керер диләр? Хәмзә ханым? Телме? Баш. Тел керә инде ул, телнең кермәгән җире юк. Бу очракта түгел. Рауя ханым? Баш. Баш. Менә монсы инде дөрес. Бу бал сезнеке. Üstön asqa 9-нчы сан 6 хәреф Җәлилчеләр төркеме җитәкчесе. Гәрәй абый? Гайнан Кормаш. Гайнан Кормаш якташыгыз дөрес. Бу бал сезнеке. Кормашның үзенең аның кушаматы Шабаталы Мырза. Ул инде тиктән генә бирелмәгән, ул Мырзалар нәселеннән килә. Ул Бәрәңгедә заманында педтехникум эшләгән. Шул педтехникумда укыган, шул вакытта ук менә минем кайнанам булган кешенең белән бергә укыган. Ул әйтә иде, Кормаш менә шушы яшь булуга карамастан Бәрәңге ир атлары Кормашның Гайнанның сүзенә колак салалар иде дип. Менә уйлап карагыз, менә шул вакытта шул авыл малае ничек иттереп үзеннән олы агайларда авторитет эшли алган, аның сүзенә колак сала алганнар. Һәм замандашлары, укучылары сөйләве буенча Кормаш бик дәрәҗәле һәм укучыларның бик яраткан укытучысы булган. Яшь буынга бу мәгълүмат тагы да җиткереләме? Җиткерелә, чөнки безнең Муса Җәлил конкурсы ул Кормаш исеме белән бергә үрелеп бара. Без Кормаш менә Рәмзия әйтеп үткән Куян авыл мәктәбендә безнең музей эшләп килә. Аның бер өлеше Гайнан Кормашка багышланган. Без ул музей экспонантларын еш кына үзебезнең шушы Муса Җәлил конкурсына алып киләбез, күрсәтәбез. Алар турында фильмнарында күрсәтәбез без халыкка. Безнең Куян авыл мәктәбендә Гайнан Кормаш исемен йөртә. Кормаш укулары уза, ул ике республика арасында, Татарстан һәм
Мариэл. Каһарман сугышчы шагыйрь бер чакта да онтылырга тиеш түгел. Сез бу юнәлештәге эшчәнлегегез белән дөрес юлда дип саныйм мин. Дәвам итәрбез. Сулдан онга 12-нче сан 5 хәреф. Татар халкының борынгы йоласы. Егетләр бизәлгән атларга атланып, сабан туена бүләкләр җыеп йөриләр. Бәйге дип әйтелә ул бездә. Бик каты кычкырып әйткән кешегә нәрсә сала дип әйтәләр әле? Рауя ханым? Сүрән. Сүрән һәм ул дөрес. Бу бал сезнеке. Әйе, менә шушы сүрән дигәннән инде ул сүрән битте. Сабан туена килеп бәйгеләнә. Әйе. Сабан туенда ул үзегез белгәнчә көрәш кенә түгел, җыр һәм бию. Әйе. Бүген татар мәдәнияте үзәге исеменнән сезгә бүләк иттереп бер бию алып килдек. Инде бу залда, бу сәхнәдә бик күп татарча биегәннәрдер. Без сезгә иске Мари биюен алып килдек. Аны сезгә башкара Болгар бию ансамбленең җитәкчесе Фәридә ханым. Фәридә ханым, рәхим итегез. Фәридә ханымга көчле алкышлар. Чираттагы соравыбызны яңгыратып үтәм. Сулдан оңга 21-нче сан 7 хәреф. Паслен ругыннан күп еллык бүлбеле азык үсемлеге. Рауя ханым. Бәрәңге. Бәрәңге. Районыбыз шул иш. Дөрес. Җавабы дөрес. Балы сезнеке. Üstten aska 20-нче сан 5 хәрефтән торган сүзебез, бу безнең табышмак. 4 туган бер түбә астында яшиләр. Рәмзия ханым. Өстәл. Өстәл җавабы дөрес. Бу балны без сезгә тапшырабыз. Шушы мизгелдә без башваткычны шишеп тә битердек иптәшләр. Менә өстәл аяклары сыман бер түгәрәк дөньяда туганнар булып, татарлар булып матур иттереп яшәргә насыйп булсын. Ә мин шушы мизгелдә кемнең күпме бал җыганын игълан итәм. 5 баллы булды Гәрәй Максумҗанов. 11 бал иясе Рәмзия Аухадуллина булып куйды. Һәм инде 1 бал өстенлек. Менә теге авыр сорау хәл итте бит. Шуның җавабы хәл итте. Рауя ханым 12 бал ясы һәм уеныбызның җиңүчесе Рауя Мусина. Менә шушы бүләк киштәсе янәшәсенә сезне чакырып алам. Рәхим итегез. Шар атлып китте. Һәм инде ул елмайга таба бара дисәм 8-нче сан. Башваткыч тапшыру шушы җиһазны сезнең кулларга тапшыра. Рәхим итегез. Рәхмәт. Мариэлда яшәүче безнең татарларга, минем туганнарыма, мине белгән кешеләрнең барсына да күп итеп сәлам җиткән. Рәмзия ханым, рәхим итегез әле минем янәшәмә. Киттек! Оп, бара безнең шар 1-нче сан. Рәмзия ханым, менә иртәнге шәйләрегез тагын да тәмле булсын өчен мин менә шушы җиһазны сезгә тапшырамын. Рәхим итегез. Бик зур рәхмәт яз. Авылдашларыма, классташларыма, курсташларыма, туганнарыма, балаларыма, әниемә кайнар сәламемне җиткерәм. Шулай ук үзебезнең
Республика мәдәният үзәге директорына, гаиләсенә, бергә эшләгән коллегаларга, иптәшләргә кайнар сәлам. Бик зур рәхмәт. Рая ханым, башваткыч тапшыруының җиңүчесе буларак, шушы пешергечне сезнең кулларга тапшырып үтәчәкмен. Башваткыч тапшыруның бүгенге җиңүчесе Рауя Мусина. Сезгә супер уенны тәкъдим итәргә тиешмен. Қолыма кірген малны шығарып жібересім келмей. Күпне үміт етіп, әзден құры қалғаншы, шушы матур білекне генә алайым. Сіз шушына риза боласыз. Риза болам. Супер уеннан баш тартасыз. Баш тартам. Сезнең ихтиярыгыз, безнең кайнар алкышлар уеныбызның җиңүчесе Рауя Мусина. Исән имин булыгыз. Әйбәт кенә тыныч кына матур тормышларда яшәгез. Үзегезнең татар булганыгызны онытмагыз, татарлыгыгыз белән горурланыгыз. Һәм инде үзебезнең иң төп иганәчебез директорыбыз кызганычка каршы бүген килә алмады. Гайсин Илгиз Зайнуларабовичка мин бөтен катнашучылар исеменнән бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Мөхтәрәм тамашачылар, бүген башваткыч тапшыруында кунакта Мари Республикасының Республика татар мәдәнияте хезмәткәрләре кунакта булдылар. Ни дип әйтик үзләренә, татарларны үз канатлары астында туплап, бердәм булып, матур иттереп алга табада яшәргә насыйп булсын үзләренә. Уңышлар телик. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.